Сәлем якташларга. Тиз генә бу кызны югалтмыйча, үземне китерергә аралар суынып китеп, өйләнмәгән дә булыр идек. Фатирны су басты. Ришат белән шул көннән бирле эшләмәй башладым. Переломный вакыт булып алды. Салат Фатхетдинов, Хания Фәрхи. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез килде китте шоу тапшыруның яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта кем дисезме? Менә әйтәләр, егет кешегә 70 һөнәр дә аз дип. Әлеге әйтем, әлбәттә, безнең кунагыбыз турында. Разил Камалов бездә бүген кунакта. Сәлам, Разил. Сәлам, Айгөл. Разил Камалов. Гаилә җанлы кеше. Күп кырлы, сәләтле артист. Баян аның якын дусты. Депрессиягә бирелү аңа хас түгел. Игезәкләр йылдызлыгында туган. Ничек хәлләрең, нинди яңалыклар бар? Аллага шөкер, хәлләр яхшы. Яңалыкларга килгәндә инде без иҗади кешеләр һәрвакыт иҗатта. Гел яңа музыка эзлибез, яңа образлар үзебезгә тудырабыз, эзлибез. Шул чорда һәрвакыт йөзеп йөрибез. Бик рәхәт сезгә карарга, сезнең образларыгызны карарга. Инде бу ел гына түгел, бит инде күп еллар элек сез яңа образлар эшлидегез. Мен калса, монда син дә һәм инде әлбәттә Рафина дә бик күп эш куйгандыр дип уйлыйм. Бу образлар ничек килеп чыгаган? Безнең күбрәк образлар өчен, стиль өчен генератор мысли дип әйтгәндә Рафина безнең. Аннары инде шул стилистка барып, менә шулай без телибез эшләргә, ничегрәк вариантлар тәкъдим итәрсез дип аларга мөрәҗәгать итәбез һәм эскизлар ясап, без үзебезгә сайлыйбыз образ һәм әкренләп шул барлыкка килә безнең үз стилебез. Инде элекке стильләрдән инде әкренләп китәбез. Яңа стиль үзебезгә булдырасыбыз килә, үзебезгә хас булган. Шунда әзрәк кенә сөйләп китә аласыңмы? Ниндирәк булырга тиеш ул? Менә сезнең стиль. Аны да әйтеп тә булмый. Иң мөһиме ул башка кешеләргә бик охшаш булмаска тиеш, современный һәм да инде миллилекне дә саклап кала торган образлар кирәк, костюмнар бит инде беренче булырга тиеш. Менә үземә менә кайтыгыз дигән клип бар бит инде минеке. Ул клипка махсус тектердем костюм бит инде. Тектердек бик яхшы, бик матур булды. Әмма ләкин аны кия башласаң, бер 20 минут, ярты сагат вакыт китә. Аны бүтән элементларын кия башласаң, узак вакыт кирәк. Һәм менә чыгыш алдыннан, әйдә, син хәзер 5 минуттан чыгасың дисәләр, җитешеп булмый. Шуңа күрә мин аны бер җаваплы чыгышларда гына, мәҗлесләрдә гына, концертларда әзерләнеп, киенеп чыгам. Димәк, булай гына киеп йөри торган костюм түгел инде. Ярый, менә шундый матур нотада мин сиңа тәкъдим итәм безнең кагыйдәләргә күчәргә. Мин сиңа кагыйдәләрне сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекне әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Миңа калса без әзер. Сорауларга биргән. Әзер. Әзер. Килегез. Башлап карыйбыз беренче сорау. Син күп еллар элек Ришат Тәхвәтуллин төркемендә эшләп йөрдең бит инде. Ришат Тәхвәтуллин да һәм синең үзеңнең шәхси аккаунтыңда да мин бер фотография таптым. Синең фотографияңа язганнар анда. Бу егеттә ничава дип язганнар. Әмма шунда фотография бар. Менә әлеге фотосурәт кайсы датада куелган икән? 13 мартны, 14 мартны, 15-ме, әллә 16 мартны. Булар барысы да 2014 елда дип исәпләнә инде. Көннәре. Кем язырга мөмкин моны? Бу егеттә ничава дип. Синең фотосурәтең, син анда баянда уйнап торасың. Бу төркемдә инде. Анда син генә ул фотосурәттә. Әйе. Кем язырга? Ләкин ул Ришат Тәхвәтуллинның төркемендә куелган. Группасында ВКонтактеда. Ул фотоны хәтерләмим. Нәрсә язганнарын кем язганын да хәтерләмим. Чөнки бәлки фанатлар язганнар. 11 ел үткән булып, 10 ел үткән. 10 ел үткән.
мындайны күңелгә кайсысы туры килә, шунысын сөйләргә кирәктер инде. Көннәре бик якын урнашкан. Якын. Март айы Ришатның туган көн айы. Аның 3 март туган көне. 3 булса, может 3 дип әйтерем, бәлки туган көне ашаган пост булган булса. Әйдәгез 15 булсын, 3-нче вариант. 15 булсын дип алабыз, әйме? Ярый. Без алабыз әлеге җавапны һәм дәрәҗә. Түгел. Булмады. 14-тә куелган әлеге фотосурәт. Һәм инде кемдер язган синең фотосурәтеңә. Бу егеттә ничә бар? Нәрсә сөйлибез? Әлегә гамәл эше сикелми, шуңа әйдәгез дөрестлек. Дөрестлектән башлайме? Ришат Төхвәтуллин турында сөйләшеп киттек бит инде, әйме? Ришат Төхвәтуллинда син күпме эшләдең? Ничегрәк булды бу эшләү, сиңа бу тәҗрибә ничек исеңдә калды? Һәм инде ни өчен син үзең бәлки китәргә булгансыңдыр, бәлки сине җибәргәннәрдер, китәргә мәҗбүр иткәннәрдер. Гомумән, Ришатта эшләү сиңа ничек булды? Без Ришатта эшләдек бит инде. Мин эшләдем 2 елга якын. Мин ул вакытта 4-нче курста укыйдым институт культурасында. Һәм эшләү бик рәхәт булды, уңай булды. Күп җирләргә йөрдек, Рәсәйне аркылыга да, буйга да урап чыктык. Һәр шәһәрдә үзебезнең якын кешеләр бар иде, каршы ала торган. Без инде 2-3 группка туры килгән вакытлар булды. Шуңа бик күңелле булды. Әмма менә 2015 елда минем чыгарылыш елы иде. Госэкзаменнарга әзерләнү вакыт иде. Миңа шул укытучым шундый сорау куйды. Справка белән бетерәсең киләме? Или нормально укып бетереп, дәресләргә йөреп, оркестрларга йөреп, диплом алып чыгасыңмы дип миңа шундый сорау куйды. Мин дә уйладым да, уку гомергә бер генә килә, шуңа гастрольләрне читкә куеп, үземнең урынга үзем якташымны калдырдым, баянчы итеп. Мин тотындым ныклап укырга һәм көндә укырга йөреп, ярты ел бер концертларга гастрольгә чыкмыйча, укып, госэкзаменнарны 5-ргә биреп, чын күңел белән дипломны алып тәмамладым. Аннары инде дипломны алгач, экзаменнарны биргәч, Ришатка яңадан шул бер концертка мин хәзер Мирный бистәсендәге Дом культурасында бүгенге көнгә кадәр эшлим. Шул елдан бирле 8, менә бу елны 9 ел булды. Шул Мирный бистәсендә соңгы концертта мин алар белән катнаштым. Мин уйлаган идем, киләчәктә дә концертларда дәвам итермен дип. Әмма алар инде шул егет белән мин калдырган уртак тел табып, инде программаларны яңартып эшләп киткәннәр иде. Шундый вакыт булды. Ришат белән шул көннән бирле эшләмәй башладым. 15 елдан бирле үзем һәм бу эшкә бер дә үкенмим. Мин хәзер ул вакыттан бирле гел үз өстемдә эшләп, үз көйләремне, композицияларны булдырып, образларны тудырып, үз өстемдә күбрәк эшләй башладым. Күбрәк инде хәзер юнәлтәсең игътибарыңны дип әйтик. Менә хәзер Ришат белән сезнең мөнәсәбәтләрегез ничек? Әйбәт, әле бер көнне генә бер мәҗлескә туры килдек. Без Рафина белән бер залда үткәрәбез юбилей. Күрше залда Илгиз, аның биючесе инде, администратор да башын тотып карады да, Рәзи, сәлам ди. Мәктәм, нишләп бирсең? Бүген минем туган көн ди, менә утырабыз ди күрше залда. Әйдә кирип чык ди. Анда да кирип чыгып, туган көнне белән котлап, теге кочаклашып, җырлап алдык, баян тартып инде, шуңа дусларча мөнәсәбәтебез, Аллага шөкер. Аралашып торабыз Ришат белән дә. Вакытында, менә ул бит шундый була, моментында, менә шу секундында булмадымы? Үкенүләр, нәрсә киттем икән? Үпкәләүләр бәлки булгандыр. Менә алмады икән дип. Әзрәк ни бар иде шундый күңелдә. Борчу хәзер нишләгә без бит инде өйрәндек. Ай сайын концертлар, мәҗлесләр, студент булсак та бит инде, эш бит инде, акча ай сайын өйдән бер кашында инде училище вакытыннан акча алганым юк. Гел үз көчемә эшләп йөрдем. Шул переломный вакыт булып алды дип әйтергә була. Укуда бетте, вакыт хәзер күп дигәндә мин 2014 елда өйләндем дә бит әле. Ул
Шул да істелді. Балабыз туды. Бала туған вақытта, менің госэкзаменлар вақыты, шул тігі... Еще ансы қазір, еще там бір айдан қызықлы. Факт, бала туды, госэкзаменлар бара, и біздің үйіне еще квартирына, фатирына су басты. Біз шақырған едік шкаф көпе қудырышы кішілерінің мастерларына. Алар ялғыш тұрбаны тиштілер астағы. Фонтан болып. Бүтін үйіне су басып шықты. Нешедір минут ішінде. Анып, әлі коридорда, общий коридорда кранны тапқаншы, ашқаншы, япқаншы көпіндір вақыт өтті. Линолеум астынан бүтін үйге сұттар алды. Юзерге мүмкін еді деген. Анары бүтін киімдерін алып енді Рафинаның сіңілісіне Резидеге фатирына көштік. Мен үйінің құрғанын күтіп, ремонт яңадан ішлеп, ұшыл вақытта экзаменлар беріп, ішлеп ердіге. Qoralib, bütünüsü bir-birisine bilgen ekan emas. Hazır kızık. Hazır kızık silab o'tirgan, yig'layib silab o'tiramiz deganmi? Shulay, endi vaqtida bek og'ir bo'lgandir. Vaqtida ауырлық бек сезілмәді әлі еще қызықлы бір факт. Біздің көршілер енді ұшыл вақытта біз жүрейіз өтін мұнда мәшкелеп көрші шықты енді. Алар білән аралашқан еғой, Илнур есімлі егет шықты да. Нәсә болды де, үй, су басы деп енді. Бұл келіп футболкасын салды да, су жия башлай, су сыға тазекке. Ансаңадан ғана айтты, менің туған күн екен, анда қонақлар отырыпты. Ол бізге ердам ете бер. Шыңа ол бек деген ауыр хәл болса да ол гел яхшылык белән килә. Аллага шөкер, шуңа гел яхшыга йөрибез. Алар белән бүгенге көнгә кадәр туган көннәр белән котлашып, дус булып, кунакка ирешеп торабыз. Менә бит. Яхшы кешегә яхшы әйберләр, яхшы кешеләр генә килә инде менә. Шулай булсын инде. Бик рәхмәт синең бу хатирәләреңә кайтуыңа. Безгә әзрәк кенә ишекләреңне дә ачты. Бу чын дөрестлек булды инде. Чын дөрестлек булды инде бу әйе. Күчәбез синең белән киләсе сорауга. İkinci soru, Тәтешле районы турында булыр. Тәтешле районының флагында нинди җәнлек сурәтләнгән? Тиен, куян, аю, керпе. Хәтерлисең микән? Анда менә бер көнне генә күреп, кичә генә күргән кебек булдым. Әзерләндегез шул? Юк, әзерләнмәдем. Менә син шулай дип сорагач, анда өстендә астында нәрсәдер бар иде ул. Бар иде. Менә тиен бар кебек, нишап куянда ике хайван минем күз алдымда тора, но тиен булсын. Койрыгы күбрәк озынрак кебек. Менә күз алдым. Беренче вариант тиен. Тиен. Тиен дигән җавапны алабыз. Алдык. Куяндыр. Дөрес җавап. Тиен. Әлбәттә, әфәрин. Менә хәтерлисең әле. Куян дип беләсеңме син анда нәрсәне карыйсың? Ул башкорт менә аны күрдем мин. Әйе. Кара тиен булган икән. Әйе, тиен һәм куян дип әйтәсең инде, менә бу шул бер рәсем. Ике хайван, икесе дә тиен икән. Икесе дә тиен. Карале. Менә ничек туры килгән бит ул. Менә ничек туры килгән, әйе. Менә кичә генә күреп калдым. Әйе. Бек рәхәт булды әле синең белүең. Тәтешләргә сәлам. Әйе, сәлам якташларга. Тәтешләргә дә бик рәхәт булыр белүең. Карасалар. Алар сине һәр вакыт якташ дип. Якташ дип әйтеп торалар. Син бит инде аларга теге зур кеше, артист кеше. Сыралар бит Кайсяктан дип әйтәм башлысынан Тәтешле районы дип Тәтешледән әйтәм безнең бөек җырчылар әйтәм Салат Фатхетдинов, Хания Фәрхи, язучы әйтәм Анган Атнабаев дип тезеп китәм да, о дип. Әйе, анда тагын да күтәрәләр инде. Әйе, шуңа күңелгә теге май булып ята. Әйе, дөрес. Ярый, күчәбез килә сорауга. Синең рәсми төркемеңдәге мизгелләр дип аталган бер альбомың бар. Фотосурәтләр белән инде боймы? Анда ничә фотосурәт бар икән әлеге альбомда? Анда Хания апа Фәрхи белән фотосурәт аның тышында тора инде ул альбомның. Һәм анда мизгелләр дип язылган. Димәк, җаваплар 20, 25, 30, 35 ничә мизгел җыелган икән? 20 түгелдер, 25 аза кебек күбрәк куйганмындыр инде безнең. Әйдәгез 35 булсын әле. 35 булсын әле дисәң? Әйе. Ярар. Киттек. Хәбел карабыз инде. Дөрес җавап. 35. Кара. Ничек эләктең, Белмим. Ярый, менә бу мизгелләр дигәннән күп кеше белән дә эшләгәнсең син, күп кеше белән дә очрашкансың. Инде миңа калса син татар эстрадасының белмәгән кешең дә юк шикелле, әйме?
Алар белән менә кайсы белән рәхәт эшләргә, кайсы кеше белән һәм кайсы белән авыррак булды икән. Мин эшләгән кешеләр белән әйтеп. Үзең эшләгән кешеләр белән. Беләсезме, студент чакта, яшь чакта бит инде бөтен кеше белән дә эшләп карыйсың, төрле кешеләр туры килә, үзеңне дә санап карыйсың. Нинди эш бар? Эшлидек инде. Нинди җырчы чакыра, шулар белән чыгып китә идек, концертларга да, чыгышлар, мәҗлесләргә дә, бөтенесенә дә уйныйдык. 2-3 сәгать авыр гармонны күтәреп, үзебезне жәлләмичә уйнадык бит инде. Хәзер ел барган сайын үзебезнең дә дәрәҗәбез үсә, үзебезнең дә исем үсә, һәм кыйммәтебез дә үсә. Һәм үзебез эчке халәттә нинди кешебез, шундый кешеләрне без үзебезгә тартабыз. Шундый кешеләр тартыла да. Мин хәзер әйтә алмыйм, минең янда начар кешеләр бар дип, теләмәгән кешеләр янда юк, барсы да үз теләк белән булдырган шул еллар дәврендә. Лек инде булды инде төрлесе дә. Хәзер төрлесеннән берсе юк икән. Мин андый кеше түгел. Кешене менә Рафинада минем сыйфатка соклана. Мин кеше турында өйдә дә бер кышында сөйләгән юк. Мин андый сөйли торган кеше түгел. Мин дә калайк, миңа әйтелә икән, мин дә кала. Ярый. Шуңа күрә. Яхшы кешеләр турында әйтә алам. Яхшы кешеләр турында. Кем бер кешене әйтә аласың? Иң яхшы кеше мәсәлән, синең белән эшләгән. Рәхәт кеше. Рәхәт кеше. Менә гастроль тормышында мин икенче курста укыган вакытта бик рәхәт эшләп йөрдек шул төркемдә. Ленар Нигмазянов, Альбина Баширова, алар язучы да, композиторлар да, һәм җырчылар да. Хәзерге көнгә алар концертлар куеп йөрмиләр. Элек бик концертлар куеп йөрдек. Шундый рәхәт чаклар. Студент вакыт кайтып керәбез, эшләргә чыгып китәбез. Яшь коллектив безнең белән биючеләр, ведущийлар йөрде, алып баручылар. Эшләргә рәхәт булды. Төрле җиргә барып, кунып, сулар кереп, ашарга пешереп, шундый мизгилләр рәхәт чыкты. Ярый, рәхмәт, бик зур син миңа калса безнең минем сорауыма. Син дөрес җавап бирдең, мин сиңа тагын сораулар бирдем әле. Ярар булсын. Ярый, без сөйләшергә килдек, аралашырга. Дөрес. Без синең белән күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Күчәбез. Киләсе сорауга. Топ клип тапшыру анонсында кайсы кышкы спорт түрі аталмый? Биатлон, нәшәр. Биатлон, триатлон, бобслей, хоккей, кайсысын әйтмәдең икән? Бобслейны әйтмәдем. Шулай дип уйлыйсыңмы? Ни өчен шулай дип уйлыйсың? Мине бутырга уйлыйсың. Юк, уйламыйм үзен. Мин вообще сезнең яклы. Беләсең, анда рифмага туры китереп язганнардыр дип хәтерлим. Хоккей? Биатлон, триатлон, хоккей булгандыр. Бобслей бик аңлашылмый торган спорт төре. Мин үзем дә хәтерләй алмыйм. Калганнары ешарак ишетелгән, шуңа бобслейдер дип уйлыйм мин. Шулай уйлыйсың инде. Җавапны алабыз бит хәзер. Киттек, дөрес җавап. Дөресен дә бобслей. Кара әле, менә сине бурып булмады. Ярар. Менә килеп җитәрбез бер сорауга, име? Минем белән тапшыру кыска була бугай. Кыска булмый, мин аңа хәзер сорауларны кыстырып җибәрәм. Ярый, булмасын, киттек. Дөреслеккә гамәлгә тагын күчмибез. Киләсе сорауга күчәбез. Кайтаваз клипы турында сөйләшәбез, әйме? Мин инде сиңа әйтеп киттем, Кайтаваз ул клипны синең уйнавыңны күп тапкыр карадым. Һәр каравымда кастәннәре чыгып, мин менә ләззәт алып карадым, тыңладым. Рәхмәт. Инде шул клипта, инструменталь клип инде бу, анда ничә телевизор бар иде, анда син төрле фонда төшергәнсең, әйме? Син төшергәннәр инде, һәм бер фонында телевизорлар бар. Ничә телевизор бар икән анда? 13, 14, 15 яки 16. Хәзер счет не булырга тиештер инде, күз алга китерим әле. Китер әле. Так, 1, 2, 3, 4, 5 булса, 5 өчен 15. 15-20 булмагандыр. Аста 5 булса, өстә 3 рәт булса,
Кейде 4 рет болса 4-4-тен 16 бола. 4-ке 4 мекен. Қарар. 4-ке 4 16 да деп ойлаймын. 4-ші вариант 16. Ярый, алабыз 16 деген жауапны. Қамдыр жауап? 15! Аллаға Нешік? шүкір! Ура! Нишлеп 15 болған саңа? 15 мен сіңа қазір көрсеттім. Шынки Бірсі зор ма екен әлі? алайғына Жайлығына түгілді? жайлығына түгел, әйе. Анда көресің, 3 зор бар. Һәм башқалар кішкіне. Нұрәтін дүрт деп дұрыс екен. 4-ке 4 шутлаған мұны. 4-ке 4 шутлағансын дұрыс. Әйе. Қара мен фотографический память бар Әйе, екен. память бар шул, әйе. Мен де шулай. Мен бүтін түгі көрген әйбірімні хатырда қалдырам. Мен кіші есімін мені хатырламасқа могу. Мен де шулай. Yüzün хатырлайым, есімін хатырлайым. Қайда көрген бар. Хатырлап қалығыз. Әйе. Мені һәм рәзіліні. Көшеміз, Аллаға шүкір дұрыслық кемелге. Ярый, рәзіл. Нәрсе сөйлебісің енді? Дұрыслық ме, ғамел ме? Тағын сұраулар бар бейт әлемі. Әйдәгіз. Ғамел ішік? Ғамел ішік, әйді ғамел. Берем сіңайме. Біз сенің білен қазір баянны алабыз. Сеңа, сенің экраныңда шығашақ жыр исімдері. Һәм сен әлігі жырларына ойнарға тиеш боласың. Әйме? Келерін енді ойнарға тиеш боласың. Ләкин, біз әлігі жыр исімдерін сізге әйтмейбіз, достар. Сіз әлігі жыр исімдерін білсәгіз, рәзілінде жыр ойнайкен білсәгіз, комментарийлар yazып, әлігі жырларының исімдерін шында тіркеп қойығыз. Біз сен білен баян аламыз. Кеттік. Өйдәгіз, баян қолымызда. Қазір біз ғамәл қылабыз. Кеттік. Башлайбыз бірінші жыр. Міне, әсіз достар яздығыз. Ненде жыр болды бұл? Келесі жыр? Білесің ме? Аңашылды ма екен әзірек? Аңашылды. Міне, бұл ненде жыр болды екен? Мұнса ауырақ болар. Рәзілге де әзірек ауырақ болды бұғай? Кисек болды бұл. Ие, тезгене болды, әйме? Үшінші жыр. Мұнсы енді. Шәп болды, менің көңіліме, ерегіме май болып ятты бұл. Кеттік, келесіз жыр. Рахмет, дегізір, әменде сыңы жыр. Білесің ме кәнсің? Әй, Рафина бір кәсетті жырлаған ебіғай. Шыл мәлі. Әй, нешек әлі қазір.
Бик матур булды бу. Рәхмәт сиңа. Булды безнең җырларыбыз бетте. Сез дуслар, сез безнең комментарийларга языгыз. Разил инде көйләрне уйнады. Миңа бик ошады, шундый сәләтле, менә сәләт синнән балкып, менә ташып тора. Рәхмәт. Әзрәк вакыт булса, мин аны оригинал вариантында уйнар идем. Чөнки без бит татарчага әйләшкән, бармак татарча бармаклар безнең. Иностран көйне уйнар өчен әзрәк башка төрле уйнарга кирәк инде. Аның үзенең спецификасы бар. Аның бармак бер төрле пентатоникага барырга әйләшкән. Шунда авырлык та бар әле. Татарчалаштырып куябыз әзрәк. Татар моңа кыстырабыз. Дөрес, без шундый бер бирем бергә булдык сиңа. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт, үзеңә шундый матур уйныйсың. Менә талант инде, талант. Кызган Казан тапшыруында Булат Байрамов белән нинди ризык пешердегез? Кыздырылган бәрәңге ішінде жульен, бәрәңге измәсе белән ит, меште тәгәрәткән бәрәңге. Без пешердек бәрәңге ішінде жульен. Ярый, шулай дип оларга уйлыйсың инде, Шулай дип атлайды буга инде. Бәлки пюре булгандыр анда. Пюрені Рафина пешерде, эләйсең. Ярый, монда инде әлбәттә син аны беләсең, әле күптән түгел генә булды бу. Сезнең съемкалар Кызган Казанда катнаштыгыз. Инде җавапны алабыз. Кабул итеп алабыз, һәм дә җавап. Әлбәттә ул жульен. Синең һәм Рафинаның мөнәсәбәтләренә килгәндә, сез бит инде бергә килдегез, һәм шундан чыгып мин сорау бирәм. Әлеге мөнәсәбәтләрнең бик тиз баруы, ялгышмасам 3 ай эчендә сез өйләнеп тә куясыз, әйме? Менә аның шулай тиз үсеш алуы сиңа үзеңә сәер булмадымы? Мин үзем 4-нче курста укыйдым. Әле вакытта туры килә. 4-нче курста укыйдым. Беләсезме, ул шундый беренче күрүдә мәхәббәт булды. Әле күрмичә әле мин аны безнең белән. Тавышыннан иштек. Biz аралаша башладык соцшелтәрләрдә. Әле күрешкән булмаган яңа. Аннары мин концертта чыгыш ясыйм ди. Кайда концерт була дип яңадан сорадым да, инде филармония сахнасында Булат Тукай исемендәге чыгыш ясыйм ди. Беренче бүлекне тәмамлый ди. Әйтәм, ярар, мин килермен. Бик әзерләнеп килдем. Чәчәк бәйләме күтәреп, беренче отделение биткәндә мин аңа зур чәчәк бәйләме чыгарып бирдем. Һәм шунда беренче күрешүбез булды сәхнәдә. Сәхнәдә ул бизәнгән матур күлмәктә тавышына искитеп тыңлап тордым, инде калтырап төштем инде гел дулкынланып. Чыкканда да үзеңә чыкканда чәчәк бергәндә каушамыйсың, үзең чыгыш ясаганда 1000 кеше алдында, 10,000 кеше дә булсын. Үзең чыкканда ничектер каушата. Әле беренче күрешү Рафинага шунда беренче күргәч тә гашык булдым. Баш кетті дейсің да бұлайын. Шуңа біздің нешіктір тиз барды ол, январда біз көріштік, 2014 жылының башында январда көріштік та, аралаша баштадық, шул киноға йөріп, шул бір-ике свиданияға барып, сеңіркәші білән таныштыр, киноға бардық, видимо, смотрины болғандай. Қарайлы, түнәйбе, өзінің сеңіркәші жоқ. Истәтігі киноға үшеулі барған едік. Анында көрсетәс келген, аның фикерін іштәс келгендер бәлкі. Шунан нықлап йөріп кеттік. Мен Тулай тұрақтан аның фатирына көштім. Ол вақытта Рафина фатир алған еді. Бірге яшай башладық. Һәм инде минем туган көн май айында 22-сі көнне мен аңа тәкъдим ясадым. Дуслар белән үзеңә бүләк ясагансың инде. Үземә бүләк ясадым. Гомерлек бүләк. Без саф нигә чыккан идек? Сафкага, урманга, шул пикникка дип әйтик инде. Шул вакытта тәкъдим ясадым. Һәм май айында никах ясап булмас дип, минем как раз 25 яшым тулды. 1 июнь без никах ясап та куйдык. Шул. 1 июнь дип хәтерлим сезне. 7 августта туй үткәрдеп җибәрдек. Менә бу елны 10 ел була безнең. Алла бирсә, Алла бирсә. Инде 10 ел эчендә 3 малай менә барлыкка килде. 1 ел. Аллага шөкер, 3 малай. 10 ел эчендә. Сиңа менә шулай тиз баруы табигый идеме синең өчен? Анда бит гашык булган кеше ул беренче дә күрмәй, беренче дә ишетми, аңламый ди икән ул, ничек тә тизрәк тутып алырга дигән нидер инде
инстинкт шулай. барлыкка килгән. Шуңа тиз генә бу кызны югалтмыйча, ышкындырмыйча, үземне китергә дигән фикер булгандыр дип уйлыйм. Теге ярату хисе. Ул вакытта теге тукталган булсак, бәлки әрләшкән булган булсак, аралар суынып китеп, вакыт сузылып, өйләнмәгән дә булыр идек. Чөнки миндә уку бар бит инде, гастроль тормышы, Худайның амин дигән вакытына туры килгәндер. Тиз арада без өйләнешеп, һәм бер дә укырмыйбыз. Инде менә матур тормышта яшәп барабыз, Аллаһка шөкер. Бик матур гаиләгез, зур гаиләгез. Әйе. Инде зур гаиләгез, 3 бала белән, 3 малай белән. Матур итеп җавап бирдең, әйме инде бу сорауга да җавапны белдең. Без синең белән күчәбез киләсе сорауга. Киләсе сорауга җавапны белмәссең дип ышанып кал. Киттек. 2022 елның 11 мартында хайлайтка қойылған фото өстендә нишенче ел язылган икән. 2008, 2009, 2010 яки 2011. Бу синең Одноклассники сайтында миндә бар дигән фотосурәтең. Бер дә әйтә алмыйм, мәсәлән, булай гына әйтеп куям. 2011 булсын, набу. Нәдә шулай булып торсын әле? Нигә бит әле ул шулай булып торуына? 2011-не алдык һәм дөрес җавап. 2009. Икенче җавап безнең дөрес. 2009 елда бу фотосурәт куелган. Һәм инде син бар кешене индеп, анда язгансың, минем Одноклассникимда бар бит әле дигән шикелле хат язгансың. Аллага шөкер, Разил, белмәвең бик әйбәт булды. Күчәбез дөреслеккә яки гамәлгә. Димәк, нәрсә сөйләйбез синең белән соңга булып? Баянда уйнадык инде, әйдәгез дәреслек. Дәреслек. Әйе. Дәреслектән сиңа сорау бирәм. Рафина, син тапшыруында үзен әзрәк кенә депрессиягә бирелә алганы турында сөйләде һәм инде син бик җиңел кеше дип әйтте сине. Дөрестән дә шулаймы бу? Әллә син депрессиягә мәсәлән әгәр дә бирелсәң, әгәр дә шундай уйларың булса, аны күрсәтмәскә тырышуыңнанмы бу? Юк, мин үзем чынында тормышка җиңелрәк карарга тырышам. Монда җитди сорауларга инде әлбәттә җитди уйлыйсың. Әмма ләкин менә хатын-кызга бәлки ул күбрәк хастыр депрессиягә бирелү, эмоциялар ягыннан мин үземне барыр бу тормышта бәхетле дип саныйм. Чөнки минем bütün нәрсәдә бар. Дип әйтергә була, гаиләм бар, аяк кул күз күрә, bütün нәрсә үз урынында. Депрессиягә бирер алдыннан уйлап әзрәк шундый уй кертеп аласың да, дөнья масштабы белән чагыштырмача, минем депрессиямда теге тузан гына чүп кенә, депрессия бирергә вакыт юк һәм кирәге дә юк. Шуңа күрә дөньяның минем әни дә гел шулай дип әйтә, кеше гомере бер мизгел генә тиргәшеп, кирәкмәгән депрессиягә бирелеп яшәмәгез дип, теге моментында булырга, тормышны яратып, сөеп яшәгән. Мин дә шул бәлки әнинең балачактан үстергән шул тәрбияседер. Хәзер минем шундый уй фикер йөртүем, бәлки мин үземнең иҗади булуымда, баян бит инде һәрвакыт минем белән кайгыда да, шатлыкта да, ул минем кайгымда икегә бүленә, баянда уйнаган ничек тарала, шатлыгым да артып китә. Шуңа күрә Аллага шөкер, күз тимәсен, зарланырлык әйбер юк, сәбәп юк. Миңа калса бу сүзләрең бик зур киңәш. Безнең караучыларыбызга да бик зур киңәш булып җитсен. Инде менә шул киңәшләргә килгәндә, без инде һәрбер безнең кунагыбыздан сорыйбыз, безнең яшь булганга нинди теләкләр әйтә алыр идең? Яшь буынга телисе килә, Ленин әйтмешли, укырга һәм максималь күп белем алырга, телләр өйрәнергә,
үзеңне төрле яктан ничек тә ашарга кирәк. Телевизор карап, телефон гына карап ятмаска, инде яшь үзебезнең дә балалар үсә бит, карыйбыз. Аларга телефон ни булса, соцсетьләр булса, башка берен дә кирәкми. Әти-әниләргә дә бу бик кагылышлы әйбер, балаларын киләчәктә зур кешеләр булдырасылары килсә, күп аралашырга кирәк, дуслар белән күрешеп торырга кирәк. Төрле сферада үзләрен санап карасыннар иде. Курыкмыйча аралашсыннар, туганны туган итеп яшәсеннәр. Менә туганлык җипледә бик көч бирә. Менә мин үзем башкортстаннан булсам, Татарстанда иҗат итеп яшибез бит инде. Туган якка кайтып килсәң, барыбер дә яңа көч белән кайтасың. Туган якны кайдан икәнен онытмаска кирәк. Һәм эшләгән җиреңне бөтен 100% үзеңне биреп эшләсәң, тормыштан да, кешеләрдән дә кире отдача, энергия һәм җылы сүзләр аласың. Үзең гади булып калырга кирәк. Гади булсаң, күңелендә начар әйбер булмаса, син шундый кешеләрне үзеңә тартасың. Шуңа юк белән булашып етмәгез, барыгыз да үз булып калыгыз һәм рәхәт тормышта яшәгез барыгыз да. Амин, шулай булсын. Әлеге теләкләр менән калса, барыгызның да күңеленә, җанына, йөрәгенә керер. Инде без синең белән тапшыруның ахырына килеп җиттек. Минем сиңа бер матур кичкенә бүләгем бар. Ай, рәхмәт. Менә шундый матур кичкенә кәнәфиләрне без бүләк итәбез безнең кунакларыбызга. Инде матур әңгәмәләр алып бардык. Шундый кәнәфиләрдә утырып, инде безнең тапшыруыбызны караганда, безнең тапшыруыбызны искә алырсыз. Менә бу матур кәнәфиләргә карап. Рәхмәт бик зур килгәнегезгә. Бик зур рәхмәтләр әйтәсем килә ТНВ Яңа Гасыр телекомпаниясына, Шаян телекомпаниясына һәм Килде китте шоу тапшыруына Айгөл сиңа махсус. Шундый җылы очрашу булды. Инде вакыт һәр вакытта табабыз. Мондай яхшы кешеләр белән, күңелле кешеләр белән, мондай уңай залларда, студияларда тапшыру яздыру, гомумән бер күрешү үзе бер гомер. Рәхмәт безне шулай тамашачылар белән экран аша аралаштырып, безне яңа төрле яктан ачканыгыз өчен. Үзегезгә рәхмәт, сез килеп кенә торыгыз. Рәхмәт, бик зур инде сез, дуслар. Безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылыгыз, комментарийларга языгыз, әлбәттә лайклар куегыз. Безнең җырларыбызны да белергә ашыгыгыз. Без бит сезнең белән көйләр уйнадык, әмма шул көйләрне белергә онытмагыз. Безгә бүген Разил Камалов килде һәм китте. Хуш-хуш. Сау булыгыз.